Kil яңа ел, бәхетле мизгелләргә төренеп, куанычлар, шатлыклар бүләк итеп. Кил яңа ел, шыныга ашсын бар ихлас теләкләр. Дуз тату булып җирдә яшәсеннәр йөрәкләр. Кадерле дуслар, киләчәк 2025 ел белән котлыйбыз сезне. Бу елда сездә һәр вакытта уңышлар булсын, сәламәтлек балкып торсын сезнең күңелләр. Бу елда инде һәр вакытта да штаб татар турында уйлагыз, безнең актив булуыбызны белегез, кунакка чакырабыз. Киләчәк елда бик күп чаралар ясыйбыз. Без һәр вакытта да Казанга киләбез һәм төрле төбәкләргә, регионнарга сез дә безгә кунакка килгез, көтеп калабыз. Яңа ел белән дуслар. Сезне якынлашып килүче яңа ел белән тәбриклисем килә. Сезгә исәнлек, саулык, күңел вә җан тынычлыгы теләп калам. Дөньяларыбыз тыныч, имин булсын. Дорогие друзья, в новом году желаю вам и вашим семьям мира, добра, крепкого здоровья и благополучия. Сезгә зур уңышлар телим, бәхетле һәм сәламәт булыгыз яңа ел белән. Кил яңа ел, бәхетле мизгелләргә төренеп, куанычлар, шатлыклар бүләк итеп. Кил яңа ел, чынлашсын